Лайыш районында аграр фәннең 40-ны узды. Казан дәүләт аграр университетының агробиотехнопаркы һәм Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты базасында галимнәр, фермерлар, авыл хуҗалыгы идарәләре җитәкчеләре агросәнәгать өлкәсендәге кыр тәҗрибәсе, цифрлы технологияләр белән танышты. Урак башланыр алдыннан бөртекле культураларның яңа сортларының ничек үсеп чыгуын күрү дә мөһим иде. Мондай инновацион мәйданчыклар Россиянең һәр аграр югары уку йорты балансында юк. Селекция сынаулары, бөртекле һәм күзәтле культураларның сынау шәкертләре, авыл хуҗалыгы техникасының соңгы яңалыклары. Бер ел элек бу басуларда университет галимнәре пилотсыз трактор күрсәтсә, быел туфрак сканерын тәкъдим итте. Туфракны эшкәртү тирәнлеген акыллы компьютер системалары күрсәтә. Бүген әлбәттә белгәнебезчә, игенчелектә, гомумән авыл хуҗалыгы тармагында алдынгы технологияларның берсе бу инде цифрлаштыру булып тора. Бүген без менә үзебезнең площадкада шушы технологияларны киң кулланабыз. Бүген көндә шушы менә безнең 200 гектар җир безнең фәнни опытлар белән шәкелгән. Анда инде шушы бөтенесе дә аларның цифрлаштырылган бүген көндә. Без бүген көндә һәрбер җирнең һәрбер әйтергә кирәк квадратный метрында дип әйтергә була, ул компьютерга кертелгән. Без инде аны бүген көндә университетта, аудиториядә, лабораториядә була торып, компьютердан ачып карап, ул җирнең менә ул шәкелгән җирнең, ул культураның бүген көндә состояниесе нинди, ул ел башында нинди булган, ел уртасында нинди булган, аннан соңда ничек булачагын без аның бүген әйткәндә прогнозировать итәргә була. 40 көнендә авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре, фермерлар, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәләре башлыклары катнашты. Шәкертләр өчен кукурузның яңа гибрид сортлары күрсәтелде. Аларны Бөтен Россия кукуруз фәнни тикшеренү институты белгечләре Ставропольдә чыгарган. Импортны алыштыру шартларында чит ил ырлыклары белән тәэмин итүдә проблемалар башлангач, үзебезнең селекционерлар сортларны тәкъдим иткән. Бүген көндә без монда күп кенә компаниялар белән эшлибез бу юнәлештә. Мәсәлән, Escort дигән компания. Алар бүген без алар белән берлектә без бүген монда урнаштырдык метеостанция. Бу метеостанция онлайн режимда туктаусыз рәвештә бөтен данныйларны биреп тора. Ул инде явымнарның күпме булганын, җилнең кайсы яктан һәм нинди тизлек белән искәнен, температура, һаваның температурасы, нидәге туфрактагы дымлыкны, аның температурасы менә бик күп данныйларны ул бөтенесен компьютерга кертеп, безгә алар белән дәр эшләргә мөмкинлек бирә. 200 гектардагы агробиотехнопаркның тулы хокуклы хуҗалары, югары уку йорты студентлары, кырларда, сугару системаларында, тракторларда практика узгач, алар Татарстан хуҗалыклары һәм агрофирмалар өчен квалификацияле белгечләр булып җитешә. Авыл хуҗалыгы министрлыгында да тәҗрибә кырларын югары бәяләделәр. Здесь представлен союз науки и практики. Биредә фән һәм практика бергәлеге тәкъдим ителде. Мәйданчыкларны карадык, хезмәттәшлек нык. Бу мәйданчык инновацион характерда. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен бөртекле һәм техник культуралар белән уздырылган тәҗрибә нәтиҗәләре белән таныштыра. Студентлар өчен бу тәҗрибәле механизаторлардан һәм галимнәрдән киңәш табыш алу өчен соңгы көннәр. Тиздән алар алган белемнәрен һәм тәҗрибәләрен игеннәрне урып җыюда куллана ала. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Лайыш районы.